Милләтне саклауда җыр моңның әһәмияте һәм җырчыларның роле турында без бу атнада Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхәдинова белән фикер алыштык. Җырлап узылган гомер дәвамында ул илнең кайсы төбәгендә генә булмый, кая гына барып милләттәшләребезгә моң һәм асылларыбызны җиткерми. Җырның халкыбызны берләштерүче көч турындагы уйларын Айгөл Бәдретдинова белән уртаклашты. Исәнмесез? Исәнмесез. Зәйнәп Фазылдиновна, сез күбесенчә татар телендә җырлыйсыз. Ни өчен сез нәкъ татар телен сайладыгыз? Үз туган телемне яраттым. Үз туган телемә һәр вакыт тугры булдым. Гәрчә миңа беренче класста, я булмаса инде кечкенә чагымнан авыррак булса да, чөнки мин телем ачылды русча, рус теле белән. Һәм беренче класста мин укыдым рус мәктәбендә. Миңа авыр булса да, үземнең туган телемә кирип китүе, я булмаса чит теленә өйрәнүе авыр булса да, мин инде үземнең мәхәббәтем беркайчан да телемә югалтмадым. Без моңлы халык, безнең моң яшәткән, җыр яшәткән, татар теле гасырлар аша бүгенгә килеп җиткән икән, монда җырларыбызның да өлеше зур. Бу җырлы гомерегез дәвамында сез кайда гына гастрольләрдә булмадыгыз? Чит төбәкләрдә ничек каршы алалар? Татар җырын сагыналармы? Концертларыбызда соңыннан да килеп әйтәләр, без башка милләт халкы дип, руслар, марилар, чуаш халыклары барыбер концертларыбызга киләләр иде, рәхмәтләрен әйтеп китәдер. Булай дип теге. Вот я хотя и не понимаю все ваши слова, дипләр, шулай чын күңелләреннән әйтеп, но сезнең мелодия, сезнең вот это все дип шулай әйтәлмиләр, моңнар, моң дигәннәрне рәхәт көннәр буе тыңлый алам дип әйтүчеләр концертта бар иде һәр вакыт, кайсы төбәккә барсак та. Халкыбыз нинди җырларны аеруча көтеп ала? Кая барсаң да, үзебезнең халкыбызның моңлы җырларын җырламый мин булдыра алмыйм, чөнки минем репертуарымда, Зөфәрнең репертуарында һәр вакыт шушы җырлар урын алып торды. Шуңа күрә бу җырларны инде мин дә тиешенчә җиренә җиткереп башкарырга тырыштым һәм шулай башкарырга яраттым. Җыр аша буыннан буынга тарихын, моңнарын тапшырган халкыбыз, нинди катлаулы, матур халык җырларыбыз бар бит. Татар югалып калмаган, көчле булган, тарихын җырлар аша саклаган. Гастрольләребез әле сирәгрәк, шулай да кайда гына барсам да мин халкым белән инде горурланып, карале, шушындый еракларда, Камчаткада, әйтергә кирәк, Сахалинда һәм үзебезнең шушы Сибир якларында, гел инде барып чыга алмаслык кебек үренге якларында халкыбыз яши, эш итә, үзенең җырын, моңын яратып, сагынып, менә шул аңарга көч бирә торган нәрсә икәнен, әлбәттә, моны һәрберебез аңлый тоябыз, һәм әлбәттә, моны югалтырга ярамый. Нинди генә матур сүзләр ятлап сөйләсәң дә чит телләрдә, бары тик нечкәлекләрен үзеңнең күңелеңнең теләгән сүзеңне, теләгеңне үзеңнең телең аша гына әйтеп бетерә аласың. Безнең халык матурлыкны, үзенчәлекне барыбер ярата. Элек тә шулайды. Затлы нәрсәне халык кабул итә, аларга үсәргә ярдәм итә. Үзегезнең концертлардан, гастрольләрдән нинди хисләр белән кайтасыз? Үзебезгә генә хас булган хисләребез, тойгыларыбыз, телебез белән, халкыбыз белән очрашу, әлбәттә, мине тагы да көчле итеп яшәргә этәрә. Менә шундый аралашулар, һәм бүгенге көндә дә менә телевизион, Instagram, интернет челтәрләре аша аралашып тору, ул безнең һәммәбезгә дә кирәк. Рәхмәт сезгә тулы эчтәлекле интервью өчен. Сау булыгыз. Рәхмәт.